Көнбатыш Әфганстанда хөкүмәтнең иминлек көчләре Херат шәһәрендә Һиндстан консуллыгына һөҗүм иткән сугышчыларга каршы махсус чара оештырды. Нәтиҗәдә полиция барлык сугышчыларны юк итүен белдерде. Полициянең 2 хезмәткәре яраланды. Консуллыкта эшләгән Һиндстан дипломатлары бинадан зыян күрмичә чыгарылган. Пакистан парламенты каршында сих ашчылыгы вәкилләре соңгы берничә елда үзләренең изге китаплары һәм гыйбадәт урыннарының мыскыл итүенә ризасызлык белдереп урам җыен уздырды. Сихлар хөкүмәтнең үзләрен яхшырак саклавын һәм кайгыртуын таләп итә. Казакстанда полиция йортларыннан куылуына протест белдереп Астанада президент сарайы янында үзләрен бер-берсенә чылбыр белән бәйләп куйган кешеләрне кулга алды. Протест белдерүчеләр җирләрнең дәүләт өчен алынуына ризасызлык белдерә. Чынлыкта аларның йортлары торган җирләр коммерция проектларына бирелә диялар. Җирсез калучылар президент Нурсултан Назарбаев белән очрашуны таләп итә. Справедливость. Нет у нас справедливости. Вы же гарант нашей государства. Пожалуйста. Ташкентта яшьләр көнен бәйрәм итәргә меңләгән кеше җыелды. Студентлар белән йөрүштә хәрбиләр дә катнашты. Дәүләт гимнын хәрби оркестр башкарды. Шундый ук чаралар бар Ташкентта узды. Грузиядә Тифлистәге бу паркта Абхазия ташы ачылды. Аңа Абхазиядан чыккан танылган кешеләрнең исемнәре уелып язылган. Грузия патриархы Илья II тәкъдиме белән бүген Абхазия көне билгеләнә. Абхазия бәйсезлеген 1990 еллар башында игълан итте. Әмма Грузия аны Русия гаскәрләре тарафыннан яуланган үз җире дип саный. Молдовада мотивация исемле хөкүмәттән бәйсез оешма активистлары башкала Кишиневның инвалид арбаларда йөрүчеләр өчен ни дәрәҗәдә уңайлы булуын тикшерде. Чараның максаты йөри алмаучылар, олы һәм авыру кешеләрнең проблемаларына җәмәгатьчелек игътибарын җәлеп итү иде. Сербиядә хәрбиләр һәм ихтиярилар су басудан соң Абринович шәһәрен чистарта башлады. Шәһәр узган атна булган су басудан тарихта булмаган зыян күрде. Шәһәр халкы акрынлап кире өйләренә кайта башлады. Мәскәүдә Яндекс Деньги исемле интернеттагы акча түләү һәм күчерү системын оештыручыларның офисларында тентүләр узды. Полиция шулай ук әлеге проект белән бәйле эшкуарларның өйләрен тикшерде. Тентүләр бу кешеләрнең Мәскәү шәһәр башлыгы урынына дәгъва иткән Алексей Навальныйның сайлау кампаниясенә тотылган акчалар белән бәйле. Оппозициянең кайбер вәкилләре гаепләүне сәяси дип саный. Шулай ук Мәскәүдә мәхкәмә Мемориал хокук яклау оешмасы үз эшчәнлеге өчен чит илләрдән акча алу сәбәпле чит ил агенты дип теркәлергә тиеш дигән карар чыгарды. Мемориал чит ил агенты булмас өчен 6 ай буена мәхкәмәләште.